Мәхәббәтне беркем аңлата алмый. Мәхәббәтне беркем аңламый. Әгәр аңлыйм дисә, ул әлбәттә үзен үзе генә алдалый. Мәхәббәт ул шундый сәер матдә. Мәхәббәт ул шундый серле хис. Аңлашылмый торган шул серле хис. Һәр кайсыбызныкы төрле иш. Кемнәрдәдер талгын гына кисләр. Кемнекедер дулый, буранлый. Мәхәббәтнең кагыйдәләре дә, формулалары да була алмый. Мәхәббәтне булмый кабатлап та, булмый аны алмаштырып та. Һәр кайсыбызның үз мәхәббәте, булмый аны адаштырып та. Мәхәббәтне беркем аңлый алмый. Тырышмыйк та аны аңларга. Иң яхшысы без яратып калыйк. Сөелә һәм сөя алганда.